Әйләнә-тирәбездә тереклек иткән хайваннар инде күптән җылы һавага шатланып йөри. Шул исәптән агулылары да. Аларның саклану чаралары, агулары гел үзләре белән. Ә безгә алардан ничек сакланырга соң? Татарстанда нинди агулы хайваннар тереклек итә? Агулы елан тешләсә нишләргә? Бу һәм башка сорауларга җавапны без бүген Казан Федераль университетының зоология һәм гомуми биология кафедрасында эзләрбез. Хәерле көн, минем исемем Хайрудинов Илдар Зинурович. Мин зоология һәм гомуми биология кафедраның доценты. Һәм сезгә бүген төрле агулы хайваннар турында сөйлим. Безнең республикада 7 төрле сөйләүчеләр төре яши һәм алар арасында 4 төрле яланнар бар. Мәсәлән, гади захар яланы, ягъни кара ялан, дала захар яланы, гади тузбаш һәм бакыр ялан. Кешенең сәламәтлеге өчен захар яланнар зыян китерә ала, чөнки алар агулы. Гади тузбаш һәм бакыр яланнар агусыз яланнар һәм кеше өчен алар зарар китерә алмый. Тышкы кыяфәте буенча захар еланны тузбаштан берничә ысул ярдәмендә аерырга мөмкин. Беренчедән, захар еланнар тузбашларга караганда кечерәк булалар. Захар еланнарның озынлыгы 60-75 см тирәсе булса, тузбашларныкы 1 метрдан да артып китә ала. Юлыгызга елан чыккан очракта аның күзләренә карап утырырга вакытыгыз булмаса да, киләсе билгене дә истә тоту мөһим. Захар еланнарның күз карасы песиләрнеке кебек үк озынча вертикаль формада була, ә тузбашларның күз карасы исә дөм түгәрәк. Тышкы кыяфәттән карасаң, захар яланнар гадәтчә кара төстә булалар. Ләкин алар арасында сары төстәге һәм крәм төстәге хайваннар да очрый. Бу хайваннарның аркасында зигзаг рәвештәге кара рәсем күренә. Тузбаш яланнар, мәсәлән, кара һәм сары төстәге булалар һәм аларның күбесен башларында сары, ике сары тап була, ягъни кызгылт сары тап та була. Бу тышкы кыяфәт белән тузбашны захар яландан аерырга мөмкин. Бакыр ялан ул әзрәк кызгылт төсләрендә дә була, сары төстәге дә була. Агы булмаса да, бакыр ялан бик каты тешләй ала, чөнки ул агрессив хайван. Аны кулга алганда ул үзе яклау өчен тешләй дә ала. Ләкин мин әйткәнчә, бу яланның агы юк. Зыян китерә алмый ул. Без әйтәбез, захар яланнар кешегә ташлана ала, тешләй ала, ләкин истә төшерә кирәк. Захар яланнар үзеннән-үзе беркайчан да кешегә ташланмый, чөнки аның ташлауны ул күбрәк үз-үзен яклау максатларында була. Чөнки табигатьтә захар яланнар күбрәк төрле кимерүчеләр белән туклана һәм кешегә ташланырга аларга файдасыз. Һәм истә тотарга кирәк, захар яланнар төрле кимерүчеләр белән тукланып, аларның санын киметә. Чөнки билгеле, кимерүчеләр төрле инфекцияларын тарата һәм бу якта захар яланнар безгә бик күп файда китерә. Һәм безнең захар яланнарыбыз 2 төре дә Кызыл китапта. Аларның саны бик ким. Шуңа күрә аларны тотарга, зыян китерергә тыела. Захар яланнар кешене тешләгәндә иң беренче чиратта безгә ашыгыч ярдәмгә, ягъни хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ашыгыч ярдәм килгәнче авыруны күләгәгә салып, аңа мул җылымса эчемлек бирергә файдалы. 1-2 таблетка супрастинда бирергә мөмкин. Кайсы берсе кеше тешләгән кулларны, аякларны бик каты итеп кысып бәйләп тә кинәшетә, ләкин истә тотарга кирәк. Захар яланнар тешләгәндә кулларны, аякларны каты итеп бәйләп
бәйләү тыела, чөнки некроз башланырга мөмкин. Һәм алкоголь эчемлекләрдә эчү тыела, чөнки алардан бу вакытта зыяны күбрәк. Республикабызда агулы умырткасыз хайваннар да тереклек итә. Шөпшәләр, умарта кортлары белән бер рәттән Татарстанда бөйе исемле үрмәкүч, икенче төрле итеп әйткәндә, тарантулны да очратырга мөмкин. Бик зур үрмәкүч, агулы үрмәкүч, ләкин ул сирәк кенә очрый торган үрмәкүчләрнең төре һәм ул кызыл китапка кертелгән. Шуңа күрә аны тотарга да, зыян китерә дә ярамый. Һәм истә тотарга кирәк, бу тарантул яши торган урыннарда ялан аяк итеп йөрергә тыела. Чөнки ялан аяк белән өстенә бассаң, ул төшли ала. Ләкин кеше өчен, олы таза кеше өчен аның зыяны бик күп түгел. 1-2 көн кеше авырып төзәлә дә. Һәм истә тотарга кирәк, аның зыяны күбрәк балалар өчен, кичкенә балалар өчен була.